Hayırlı gün, hürmetli millettaşlar, isen misiniz? Sizin için efirde kabattan çişme tapşırığı. Sizin için bugün stüdyoda operator Ahmet Medarisov hem avtor Albaruşi Ramiz Safin işleyecek biz. Şulay tıp tapşırığımızı başlayabız. Yıl sayın okutuşlar günü aldığından bizim Ulyans ülkesinde Tatar tili okutuşlarının hem şehrin etnomedeni komponentli bağlar, bakçalar, terbiyeçilerinin forumuza. Bu yılda eligi şarağa Galimler, Çuvaşistan hem Tatarstan Respublikasından da boytak okutuşlar çakırılıydı. Ona tili savında duruşu mağalimlerinin zor ziyanında katlaşmışlar hem onda payı yongrağın payber fikir takdimler turunda aldağı yazma beyan iter. Tatar tili okutuşları forumunda katnaşuşlarını selimle üçün kilgen Ulyan Şehir Domus Reisinin birinci orınbasarı Alsu Aizatolova özü sabı şakta Tatar tilinde sileşirge irenme üçün bugün de ükünüp yaşayını yaşırmay. Mənimin de disiplin şehirde üstüm. İ, konuşma, əbi bile üstü, şunlara kura Tatar tilini bile bizlerdi. Ну вот что я булган упущение, визор упущение, что еремедик татар факультатив ларына, это те булмаган, ул вакытта ул ю виде. И шнага күре, хазер мне депутат булып эшлемейде, мина наоборот матур итеп сөйләгем килә. Ну вот әбиләр тәгенә сөйлим. Ни кызганыч, бүген Алсу ханым кебек әби бабасы телен начар белүче татарлар байтак әле. Чөнки бүген мәктәптә генә түгел, гаиләдә дә татар телендә аралашу бик нык азайды. Сер түгел, хәтта Татарстандагы саф татар авылындагы 4-5 yaşlık sabiler de uzara Rusça sileşebit. Bağlarına Tatar diline tartır için ide elbette evi babalar, et yeniler, balam, ulum, kızım deyip indeşir getirişler. Sileşir getirişler ide. Onlar bulaydı Rus dilin mektepte okuyorlar, ilenirler Rus dilin. Müne biz bitindeki Tatarça okup, Tatarça yaşayıp, Tatarça uldur okuyuklarına kirdik. Unutmadık bir Rus dilini. Milli tillerini öğrenüde Moskova tarafından nindigine kirteler koyulsa da Tatar avullarındaki mektep direktörleri ona tili okutuğunu cayva salıp dersten tış çaralarda da Tatar tili öğrenüde nigizlerini işlevini uyuşturganlar. Tatar tili biz birinci klastan, birinci klasta kadar okutabız. Biz neki o programda, biz neki o planda, ikişer sekar, atnasına, her bir sınıfta. Bizim mektepte hazır balları dedi, ilk vakitte 4 dilli okuçuydu. Hazır 25 kine kaldıydı. Dres aktı yıllarda mı? Hazır bu yıl, tek yıl nurgu bizde kile başlılar tadıkla. Onlar bizim sanlı kübeyte bara. Mektepte biz Tatar tülünü okutavuz, elektrikabiz. Derslerini bitirgenimiz yok. Birinci klastan ikinci klaska Tatar tili. Bir ders Tatar tili, bir ders Tatar edebiyatı. Әйтергә кирәк, Ульян сөлкәсе мәгариф министрлыгы мәктәпләрдә милли телләрне укытуны, дәреслекләр белән тәэмин итүне дәвам еллар дәвамында күз уңында тота торган төбәкләрнең берсе. Соңгы елларда без ата-аналар белән эшләүне кичәттердек. Татар автономиясе төрле районнарга чыга, ата-аналарны киңәшмәләргә, җыелышларга җыеп, алар белән сөйләшәләр, үгетлиләр, күп кенә үрнәкләр китерәләр. Şuna etirge gerek, eti yeniler sıravı bu inşa, köpküne mekteplerde bizden Hazreti Tatar Tili İrani bu inşa, tügörekler aşıla başladı. Buna kişiye genelde Yana Spas rayonunda bulup koydular. Anda 30 bala bu yıl birinci tapkır Tatar Tili İrani başladı. Hazır indi biz ata analar bile, anas evi babaylar bile de işliği başladık. Medreselerde, meşitlerde, evi babalar bulgan cirlerde de şıraşular ülkerebiz. Anıtlarına Tatar tilinin öğrenmene gerekliliği durumda silibiz. Şolay ok bizden meşitlerde, medreselerde Tatar tilinin öğrenme boyunca tüverekler işliği başladık. Ульян сөлкәсенең мәгариф министрлыгы дистә еллардан бирле Татарстанның Апас, Буа, Чүпрәле, Спас, Саба районнары белән хезмәттәшлек итә. Элемтәләребез бик нык, тыгыз, матур чаралар үткәрәбез, остаханәләр, менә дигән ачык дәресләр үткәрәбез, укытучылар килә, бер-беребез белән хезмәттәшлек итү безнең өчен бер яктан куаныч та, икенче яктан зур шатлык та. Бергәләп семинар уздырабыз. Үзебездә менә безнең Чүпрәле муниципаль төбәгендә без үзләре утырабыз межрегиональный менә сездәге шикелле семинарлар. Ул семинарларга без аларны чакырмыйча калмыйбыз. Алар укытучылары да катнаша бездә. Һәм аларның балалары да катнаша. Ул балалары бездә катнашып, урыннар алалар. Алар без бик тыгыз эшлибез. Без кулга кул эшлибез аларда. Бөтен нәрсәбез безнең бергә, уртак. Татарстан мәгариф министрлыгының чит төбәкләрдәге укучылар өчен генә түгел, ә укытучылар өчен дә һәр төрле семинар, киңәшмәләр, бәйгеләр уздыруын да аларның отышлы алымы дияргә кирәк. Менә шушы бәйгеләр булганда укытучылар аны бәйге итеп түгел, ә безгә Татарстанга
təcrübə ortaqlaşma meydançığına itib kilib, özlərinin hünəri ustalıqlarını kürsətib, prizli urunlarını alıb getdilər. Ulyans Tatar Avtonomiyası bu yıl ana tili oxutuşları için en yaxşı Tatar tili oxutuşusu deyən medal buldurgan. Onun birinciləri bugünkü forumda uzaq yıllar balalarga Tokay tilini oxutan məğarit veteranlarına verildi. 65 yıl stajım var benim. 18 yaşımdan oxutuşlarım idi. Bugün oxutan mənim mədrəsədəyim. Bugün də tərtib kəsələm rollarını, Tatar tilini propagandalayım. Tibek Ara Oktuşlar Forumu jurnalist hem rejissör Nesur Yuruşbayev'nin Avtoruçka degen nefis filmin qarau bilen tamamlandı. Sonundan Nesur elgi filmini çürü barışı hem onda oynaşı artist okuşular Oktuşlar hakkında siledi. Bu yılgı oku yılından ülkemizin Yamalıqlı rayını direkli Kuaq alındağı mektep yapıldı. Şuluk vaxtta Tibeknin Novospassk bistesindeki mektepte ise Tatar tili oktu dersleri başlanacak. Şuluk aydan bu rayonun elgi mekteplerinde ota analar yılışıldı. Şirattağı reportaj bir ülkenin iki mektebindeki vəziyet hem ondağı ota analar bilen şiraşu haqında. Kim etmişli iki haber var. Birisi yaxşı, ikincisi naşar. Qoysundan başlısı deyip tırası yok. Yaxşısından başlı gəli. Ulyans şəhərindən 240 şakırında uğrunaşkan 3000 Tatar yaşayışı Novospassk bistesinin birinci məktəbində 1. sentyabrdan Tatar tıl dərsləri oxuya başladı. Elgi başlangıçının edep yürüyüşüsü, Hüşmekar, Ülke Tatar Avtonomiyası Ağzası, rayon üzerinde Zur Meşit saldırışı Kerim Abay Adıl. Tatar teli gerek, Tatarlar da belirge üzerinde tuğan telin, kulturanı, biz uyudu da maşını biz doğru belirge. Min bir şart, ştonuğum, üçer terket olur bu yıl. Tatar tilin. Onuğu salavatlı Tatar tilini oktuda yerden sırap, Kerim abi birinci iş itib ülke Tatar Avtonomiyasına müracaat etdi. Onlar üç şiratında rayon başlığına çıkalar hem hopla utabalar. Я считаю, что каждая национальность, нация должна свой язык знать, потому что не будет знать свой язык, это плохо. Если есть желающие, мы, как мне урочная школа, я только за. Я уже встречался с начальником отдела образования, она команду получила. У нас тем более есть учителя, я здесь полностью согласен. Ona tili öyrənmənin mühimliyini anlayan başlıq 900-ə yaxın bala oxuşu məktəbdə Tatar tili dərslərini oxutunu eşitdirib önçə kinəşmə uzdura məğrib bölgünə də göstərmələr verə. Со второго класса в этом году они начинают изучать татарский язык именно как внеурочную деятельность. То есть он будет в расписании, только просто за него не будут ставиться оценки. Татар тілі үйрену түркіміне балалар жиюға, ата-аналар білен үшлеуге жерлі автономия олына. 27 кеші қайсылары бүгінгі секенге татар тілін ұқырға заявление жазылады. Но әлде бар, конечно, сомнениялары, что яшек балаларға ауырырақ болар башта. Şuna göre zavuşlardan süreçtik ikinci klasdan tatarlıydı. Planda var hazır obşi sabranca tanıcılar geldi. Mektep ulyaktan rukavodsvası bir buluşurga cenalı. Küp mesuleşip nitip kimde karşı var mı, karşı kılmı. Söz bilen de değiştiyor bilen de. Şulaydı Bistenin birinci mektebinde yana fen Tatar tili irenli türkümü barlıqa kile. Әміне Яумалықлы районы зерекілі Куак ауылда есе татар тілін оқытуыны бітіругіне төгіл район чиновниклары 90 еллық тарихы болған 2 қатлы мектепіне ябарған етілер. Дүріс мектепте небары қазір 11 бала оқи, оларға оқытушылар білен бірге 16 кіші қызмет көрсетті. Біздің штатный расписание бойынша 6 кіші біз директоріміз білен, и обслуживающий персоналлар бар енді, 2 техничкіміз бар, 1 поварымыз, и кішім бетінде ягучи Kaçıqarlar işte bizde, sorunlar var. Elbette bu rayon büdcəsinə bir qiymətli çatırğan balalar. Lakin iş onda da deyil. Bundan 5 il əvvəl məktəbni yapıb, mundağı sabilərini 13 şaqırımdağı Rus avuluna yürtürgə uylaylar. Lakin bu qərarını qəbul etüşü komissiya, avul yanındağı Minəşuşu Biyiktau normağa qarağında artıq təkə bulu səbəbli, onda kütərilişi yol balalar yürtü üçün qorxunış tudura deyən akıtqa qol qoymaylar. Bu yıl ne işindir akıtqa qol qoyulğan? Şkol yabılırğa tiyiş deyil. По решению жителей села, мнение Манишухалыкның решениесы, и тағын қазір ол кінімен вопрос бердім Надежда Ивановна Пурескина прокурор келген еді. Мәтәмнәрсесің енді, ғарадан бет оползіне өтмәді.
Я да ерисиз андады, менің учителя не хватайды, біздің учителяріміз дейді. Ол мәдениет йорты янында узған жиынға мектеп язмышына битарап болмаған 30-дан артық кіші келген болса да, онда ауыл администраторы Әлфия Сафинаны көріп болмады. Әбет мұнда мектеп ябылу білен бірге шулық бинадағы ФАП та ябыларға мүмкін. Ауылда пенсионерлерінің саны 100-ден артып кете. Біздің қарттар біздің, қарттар келмесе үлжем барамын. Халык яшьләр бала килә, балалар прививкага йөриләр. Бөтен халыкка коронавирустан бөтен алып почти привитой. Бөтен безгә прививка ясалар шунда, первая помощь оказывается. Мәгариф ветераны Суфия Пасафина мәктәп ябылуда район җитәкчелегенә түгел, үзебез дә гаепле. Вакытында чаң сукмадык. Ахыр чиктә башлангыч сыйныфларны монда калдыру турында алдан кайгырмадык ди. Январь аенда уже конкретлаштырып, нинди укытучы, нинди фән укыта, ничә сәгать, примерно нинди акча алачагын билгеле. Безнең укытучылар аның белән кызыксынмаган бердә. Demek bitindi bu, kaçan tutumgan bu mesele, elle kaçan. Bu ekip yine mene şulay bargan. Bu mesele konuşun, sın kuzgalgan. Aldanarak kuzgalırga idi. Ol indi niçin getirek gerek? Karabelinin kapitanı yakşılak bulgan bulsa, belki usaklanıp da kalgan bulur idi. Anı başsiye kala kalan adı bulu bir davno. Yatıp kalgançı atıp kal degende, avgust azağında oğul halkı ilke gubernatorına hat yollagan. Belki şuna küredir rayon məğarif idaresinde itülerine karaganda, zirikli kuvak mektebi yabulu turunda elige resmi karar kabul itilmegen. Олар арасында 30, 40 һәм 45 йыллык хезмәт стажы булган укытучылар да, табиблар да, хисапчылар да һәм мәдәният хезмәткәрләре дә байтак. Хезмәт стажы гына түгел, гомер юллары да узган гасырның уртасында башланган Татарстанның Апас районының бер төркем хезмәт ветераннары борынгы Сембер Ульян шәһәрендә булып, аның тарихи урыннарын карап һәм андагы татар тормышы белән танышып киттеләр. Апастан зур автобусны тутырып килүче хезмәт ветераннары арасында кайчандыр исеме бөтен дөньяга танылган Ульянскида булучылар да беренче кат килүчеләр дә байтак иде. Ульянга килгәнем юк иде. Бер мәртәбә кырыннан гына узып китәргә туры килгән иде. Менә әгә шушы килеп чыгырга сәбәп булгачтан бик шатландык. İpteşim de kilmek şey eli, o kil olmadı. Bik de matur şehir iken. Allah'a şükür mine bunda kilirge deyip teğdim yasadılar. Min kildim, min şu hatlı şap, ne, kumil bilen. Bayıp, bik, ruh yaktan bik nak bayıp küş tıplar paytam. Сүз дә юк. Күршедәге башка шәһәрләр кебек заман белән бергә борынгы Сембердә үсте, яңарды. Бүген Ульянскида 648 мең кеше яшәсә, шуларның 60 меңнән артыгын татарлар тәшкил итә. Апасларның да беренче тукталышы нәкъ менә Төбәкнең татар мәдәният үзәгеннән башланды. Апаслар бездә кунакта рәхим итеп керегез. Апаслар бездә кунакта рәхим итеп керегез. Тарирай-рай-рай. Қонақларды мәдениет үзәге ішкенлігі онда үшләуші ұят түркімләрі, әм Тібек татарларының мәғариф әм мәдениет музейі білен де толыштырдылар. Татарларыны, мұнда да шеттен, біздің Татарстаннан шеттен, оған татарларын да шынды құрмет етіп, оларын тарихын үйреніп, оның мәдениетін үйреніп, өзіңіздің музейларыңызын туыландырып, Шлегубис, шуның хатлы бик матур. Ульянда инде мәктәп елларында оқығанда, 7-нче класста оқығанда килдек иде, ну хәзер инде үзгәргән. Bu vaqtda indi biz deyə bilmirik avtobus ilə gəldik, oxucular ilə indi birgə qoradıq. Küpürlərini qarabızdıq indi də şo tarixi nilərinə, muzeylərinə, nilərinə qoyacağında bir qışar edən hazır bitimdə üzərgən, yağmurğan, maturayğan. Әмірі мұнсы Идел бойындағы ең бұрынғы фәнни кітапханаларының бірсі, 200 елға яқын тарихы болған әлігі кітапхана кештелерінде 2 миллион 500 мін китап сақпана. Ең бұрынғы китап 1564 елда басылған. Береде фабрикант Акшуринар кітапханасынан да дистенден артық китап бар. Вот у нас несколько книг, я хожу из библиотеки Акшуриных. Очень образованная семья. Ну вот, например, Коран на французском языке. То есть историю ислама Акчурины изучали, читали всю европейскую литературу, всю русскую литературу. Шундай кызыклы һәм миңләгән уникаль экспонатлар өлкәнең дәүләт музейында да куелган. Татарстанның атказанган укытучысы Алсу Апасафина Бөек Ватан сугышына багышланган залда йөргәндә ветеран әтием һаман күз алдымда булды ди. Мин музей гына түгел, менә шушы Ульянский шәһәренә кергәндә бирле бик шундый йөрәгемдәге хисләрнең ташкыны белән йөрим. Берсең әйткән вакытта бөтен җирдә матурлык, тынычлык ниндидер элеккеге хисләрнең яңаруы тыйлар. Зданияларга, биналарның төзелешенә караган вакытта да
İdil boyuna düşkən vaqtda da bit motor şəhər, yeşil şəhər, iskitki xatirələrgə boy şəhər. Biz bu xatirələrni özümüzdə alıb qaytıb gələcək bunlara tapşırığa kirək degen fikirlərlə yerim mən bunda. Bilib bizim mənə alıb gələydi balalarda şu şəhərə göstərdi. Onlarla gururluq ikən anlatay memorial qalıb gələydi. Balalar buna bit zururluq bilə yaradıb qorular idi bu şəhərni. Мене мен хәзер кирдем музейга, музейда инде менә иң ушаган җир менә шушы Бөек Ватан сугышына багышланган бүлеге булды. Чөнки минем әтием үзе 41-нче елдан сугышка китә, бик яш килеш 17 яшендә сугышка китә. Аннан ул яраланып, бик зур җәрәхәт алып, контужен булып сугыштан кайта. Күп йөргән, күпне күргән дигәндәй гомер буе мәгариф яисә мәдәният тармагында эшләгән бу кешеләр илебезнең байтак төбәгендә булырга өлгергәндер. Әмма Ульяновск аларның байтагын бала чагына, яшьлек елларын алып кайта шул. Ульян турында мин укыдым Ялчикдә, Олы Ялчик авылында, Ялчик районында чуашыйда, Аксудан барып укып җирәдерек, минем анда дәвәни традыры, әти үлгәннән соң ялгызым калды да, мин анда әни җибәрде, син анарга иптәш булырсың диде. Шунда яшке барып укытучылар да бик әйбәт ие. Шунда бик география укытучысы бар ие безнең. Ул безне оештырды. Менә монда тур поход инде, экскурсияга. Без шушында килеп, бөтен Ленин музейларын карап жердек. Ну, Ульян ул вакытта инде моның кадәр матурлыгы юк ие икән. Җилген сайын һәр вакыт яңалыклар белән очрасам. Менә бу ел мәчет музейына кирип, шахлар каттым. Үзе бездә бер нәрсә юк икән, иске дип уйлап та куйдым әле хәтта. Китереп куяйым шунда мәйтә. Бик кызыклы булды. Әлбәттә 5-6 сәгать эчендә Сембернең 60-тан артык музейын карап бетерү һич кенә дә мөмкин түгел. Мисал өчен, борынгы шәһәрнең 18-нче гасыр рухын саклаган Ленин урамында гына да бүген 20-дән артык музей эшләп тора ди. Вакыттар булса да апасылар Сембернең Җәмигъ мәчетен, андагы Ислам музейын карамый китмәскә булдылар. Шәһәр мөхтәсибе Рөстәм хәзрәт Сафин сәяхәтчеләрне бу якларның дини тормышы, аның беренче мәчетләре, имамнары хакында сөйләде. Безнең Апас районында ветераннар оешмасы бик зур, бик күп өлкәннәр, 6000-гә якын ветеран, пенсионер бар бездә, шуларның 1200-дән артык 80 яшьтән узучылар уже. Шулай итеп, ветераннар оешмасы бик күп, һәрбер авылда бар ветеран оешмаларының кичкене генә булса да бүлекчеләре, һәм инде Апаста иң зурсы. Шулай итеп, ветераннар үзләре дә Алар тырышалар, кая булса да барып кайтырга, экскурсиялар оештырырга. Ләкин алар безнең инде күпчелеге була Татарстан җирлегендә, Казанга, Казан Биләргә һәм башка шәһәрләргә. Әмнә быел шушы атналык эчендә, үткәннәр атналык эчендә, без инде уйладыштык та Ульянга килергә уйладык. Шулай итеп, чөнки үзебезнең күршене белмичә, күрмичә йөрү бик килешеп бетми дип уйлыйм инде. Һәм инде бер дә үкенмибез. Менә без монда бүген 40-ка якын кеше килдек Ульянга һәм аның тарихи урыннары белән таныштык. Музейларга кердек. Һәм инде әле чынлап сөйләшергә вакытыбыз юк, ләкин мин инде күрәм, безнең апалар, абыйлар бик кенәгать бүгенге экскурсиялар белән. Казанда да еш булабыз. Онда да спектакльләрдә караган бар, экскурсияларга да шушы өлкәннәр белән барган бар. Ә менә бу Ульян шәһәрендәгесе шул кадәрдә истә калырлык булып, ниндидер бер матур тәсирләр калдырды. Оештыручылар белдергәнчә, бу апас хезмәт ветераннарының беренче генә сәяхәте түгел. Алар алдагы айларда Пенза, Саранск һәм Чабахтар шәһәрләрен дә күреп кайтырга ниятлиләр. Кадерле дустар, шуның белән сезнең өчен әзерләнгән чишмә тапшыруының бүгенге чыгарылышы да азагына якынлашты. Илләребезгә иминлек, дөньяларга тынычлык теләп, эфир дулкыннарында кабат очрашкан кадәр хушлашабыз.